Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучыларыбыз. Иң яхшы җырлардан һәм җырчылардан торган музыкаль каймак хит парадын башлыйбыз. Аның алып баручысы мин Зөлфәт Зиннуров булырмын. Бүгенге чыгарылышта җырчыларның яңалыклары белән уртаклашырбыз. Кемгә кияүгә чыгарга тәкъдим ясаганнар, ә кем зур сәфәргә җыена. Булар барысы да алдагы минутларда. Музыкаль каймак хит парадын яхшы яңалык белән башлап җибәрәбез. Ягъни яңа катнашучыны каршы алабыз. Бу атна премьерасын бергәләп карыйк әле. Yıllar alga bara, yıllartından yollar kala. Şapkan bulabız gümürge, şapkan bulabız gümürge, vakit artından jiterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Ey kuvabız dünyanı, kuvabız biz turmuşunu. Atlıybız yögürəbiz biz, atlıybız yögürəbiz biz, tutam deyip biləbiz. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Bugün hem irtege, bar uylarını şın iterge. İğne inge kuyup birge, İğne inge kuyup birge, ömür yolların üterge. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Tukta vakit tukta, bir gene minutka, bir gene sekundka. Tukta tukta tukta, tukta indi tukta, yakabızdan tutma. Birişemimiz hiç de anlatma, anlatma. Бу атнада 9-нчы урын ияләре җырлы гаилә Гүзәл Идрисова һәм Илназ Бах. Аларда да шатлыклы яңалык бар. Гүзәл Идрисова Татарстанның ат казанган артисты исеменә лаек булды. Мин шиксез бәхетле. Гаиләмә, әтиәнимә, дусларыма, тамашачыларыма зур рәхмәт дип шатлыгы белән уртаклашты Гүзәл. Без дә аны котлыйбыз һәм җырларын тыңлыйбыз.
шын болса ғұмырға бір бола, сен менің нақ шындай жан кесек. Сен менің бақытым, бақытлы har күнім. Сен керек, сен керек, сен керек. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сулаған хауадай сен керек миңа, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек шуны біл, сен керек har мезгіл, мен сенсіз сағышны жыр ғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек har вақыт, сен керек har қайда, сен керек har сағат, har минут. Минутлар қай шақта сағаттай тұйылса, шул шақта сен генә юқта юқ. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек har сағат, сен керек har минут, сен керек har вақыт жаныма. Сен керек har мезгіл, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Сен керек, сен керек, сен керек шуны біл, мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Мен сенсіз бір ялғыз жан ғына. Қазан егітлерінің де яңалыкларын әйтеп өтейік. Алар әлі генә гастрольдән бик уңышлы йөреп кайтканнар. Тамашачыларга яңа форматта концерт күрсәттек. Матур, популяр һәм танылган җырлардан тыш, безнең концертларыбыз хәзер юморга да бик бай. Кайда без? Шунда бәйрәм ди егетләр. Май айларында авылларына, туган якларына кайтып, җиң сызганып әти-әниләренә ярдәм итәргә кайтырга җыеналар. Кабак урнына карбыз шәшеп карарга булганнар. Нәрсә килеп чыгар дип шаяра алар. Казан егетләре төркеме бу атнада 8нче урынга күтәрелде. Аларның клипларын сезнең игътибарга тәкъдим итәбез. Yazlar bulup yanıma kelşe, ay nuruna komşu tünlerim. Ümit sönmey haman kütem, birden birim süyendim. Yazlar bulup yanlarıma kelşe, ay nuruna komşu tünlerim. Ümit sönmey haman kütem, birden birim süyendim. Yağlarga kaldırma, sağışta yandırma. Kayda seni güzelim, küte seni yüreğim. Yağlarga kaldırma, sağışta yandırma. Kayda seni güzelim, küte seni yüreğim. Benim yürek seni küte, kayda iken nazlı yazlarım. Көңіл гүлім шәшек атты, бірден бірім сүйгенім. Менің ерек сені күті, қайда екен назлы язларым. Көңіл гүлім шәшек атты, бірден бірім сүйгенім. Ятларға қалдырма, сағышта яндырма. Қайда сені güzelim, күті сені yüreğim. Ятларға қалдырма, сағышта яндырма. Қайда сені güzelim, küte seni yüreğim.
Музыкаль қоймақ хит парадын Арсланы давам ете. Яз айларын ул іште өткәрі. Ижатында алып бара, яңа жырлар, яңа идеялар әзірли. Жыршының туған күні май айында екен. Аны да нишек билгеләп үтүе турында уйлана башлаган. Бу атнада Арсланы хит парадның 7-нче баскычын яулады. Такси дип аталган жырын бергәләп тыңлыйк. Бешит хәзер шуны аңлыйм, солкын карашыңны күрәм, арабызда башка беләм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси олга шаба, еррагая безнең ара. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Чакырма мине бүтән, соңгы өмет сүнгән күптән. Саубуллашып тора алмыйм, яңа таңнарыма атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Такси мине алып китәр, күзләремдә яшьләр кибәр, бу сагышка түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Жыршы Дәүлән үзенең беренче концертына әзерлек эшләре алып бара икән. Көне-төне студияда ятам ди ул. Шул концертта катнашкан жырчыларга яңа жырлар яза һәм сценарий өстендә дә эшлиләр. Иҗат кешесенең иҗатта булуы хәерле булсын. Сүзне Дәүләнгә бирәбез. Uşak yanında, sen uylarımda, sağınam irkem, sen yok yanımda. Kolga alamda, okuyum hamanda, yazılgan sözler, hat yollarında. Oynayamam su gitara, kıllara, emin okuyum hatның yolların. Nişegin oturga seni, nişek, sende uylarım. Oynayamam su gitara, kıllara, emin okuyum hatның yolların. Kaytarı bulmayındı hazır, su yılların.
Gözlerim benim arta Anlatmadın niye anlatmadın niye Ник yo'qolding ник kalmadın Yüreğimde tek aldın Oynayamam su gitarı kılları Мен оқим xatning yo'llarin Nishigin o'tirga seni Nishig senda o'ylarim Oynayamam su gitarı kılları Men o'qim xatning yo'llarin Qaytarib bo'lmaydi hozir suyunlarim Oynayman su gitara qilları Men o'qim xatning yo'llarin Qaytarib bo'lmaydi hozir suyunlarim Музыкаль каймак хит парадының 5-нче урын ияләре Рамилә һәм Рамил Хәйретдиновлар. Язгы каникулларда аларның балалары авылда Рамиләнең әниләрендә ял итә икән. Рамил белән Рамилә үзләре бер зур сәфәргә җыена. Тик кайда икәнен әлегә сер итеп саклыйлар. Әйләнеп кайткач әйтербез диләр. Иҗатка килгәндә яңа җыр өстендә эшлиләр. Җәй көне шул җырга клип төшерергә уйлыйлар. Тынгысыз гаиләнең яңалыклары шулайрак. Хәзер җырларын тыңлап үтик. Yaşar zincirde tiksin direk tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk Bürülende jullu yazlar jitkende Almaların özerişin gözüne girek tüterge tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk Akşalarla matürüller üsseyemle jeylerine Şevşekleri atsın için sular girek siberge tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk Sandılaşlar irten sayrı kunup dalga direkke Kış günelin anlar için mınlar girek yürekge tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk tiksin diye dibe yürek Yaşar zincirde tiksin direk Дуслар, біз сізні 27 май ТМ-ТВ премиясын тапшыру тантанасына шақырабыз. ТМ-ТВ телевизион премиясына 8 ел
Шикләрне белмәүче музыка бәйрәме 2015 елдан башлаган әлеге тантананы бүген татар музыкасына гашыйк тамашачы туры трансляция аша җир йөзенең төрле пычмакларыннан күзәтә. Яратып көтеп ала. Кызыл келәм, зауклы номерлар, экстравагант образлар, популяр хитлар яраткан артистлар берничә сәгатьлек мавыктыргыч музыкаль шоуны сез дә үз күзләрегез белән күрә алачаксыз. Казанның үзәгендә пирамидада очрашырбыз. Ә хәзер хит парадны дәвам итеп, сүзне Алия Мөбәрәковага тапшырабыз. Мин ясыймын адымнар, хыялларым шынга аша, канатланып мин ашкынам. Хыял юлынан мин барам, мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчүмә мин ышанам. Меня сүндер адымнар, алдакта зур юллар. Меня сүндер адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, эй, мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Мин ясыймын адымнар, барыр юлым ачык күрәм, якты утлар һәм алкышлар. Барда көтә мине, мин беләм, мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчүмә мин ышанам. Меня сүндер адымнар, алдакта зур юллар. Меня сүндер адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, эй, мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Меня сүндер адымнар, алдакта зур юллар. Меня сүндер адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, эй, мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Мин курыкмыйм ялгышлар ясарга, үз көчүмә мин бүген ышанам. Күптән көткән зур хыялым чынга аша бүген. Юк, берни әйтмәгез, берни дәшмәгез миңа. Мин бүген ясыйм зур адымнар. Мин бүген алга барам. Мин бүген бернидән дә курыкмыйм. Мин үз көчүмә бүген ышанам. Меня сүндер адымнар, алдакта зур юллар. Меня сүндер адымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, эй, мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Хәзер тыңлаячак җырга инде 23 ел була икән. Тик ул хәзер яңаша яңгырашта. Лилия Хәмитова һәм Руслан Трапезников башкаруында. Бу клип ВКонтакте социаль челтәрендә миллионнан артык карау җыеп өлгергән. Җырчыларның шәхси яңалыкларына күз салсак, Лилия Хәмитовага Винарис ил-егет күптән түгел кияүгә чыгарга тәкъдим ясаган. Әйе дигәнемә үкенмим. Һәр ясаган адымга анализ ясый торган яшьтә инде мин ди Лилия. Руслан Трапезников исә әнисенең 70 яшьлек юбилеена әзерләнә. Әнисенең өендә ремонт эшләре алып бара икән. Әлеге эксклюзив дуэтны тыңлар мизгелләр дә килеп җитте.
Иқтибар экранға. Келесі резидент Лилия Ғимаддинова бик актив ябыға башлаған. Апрель ақырына қадар 8 килограммға қадар ябығырға деп мақсат қойған ол өзіне. Шәхси тренерға yazылған, кета диетаға отырған. Нәтижесін көрем, ләкин әлі мақсатыма ирешмәдім дей жыршы. Лилия жәйге қадар бірер жыр яздырырға жиына. Әліге ізлену процесі бара екен. Әбу атнада музыкал қаймақ хит парадында Лилия Ғимаддинова екінші орында. Таңлайбыз. Таңнар бізге бақыт үйләшкенде, тілек шыңа ашар тілекіні.
актуаль яңалыклар, эксклюзив тапшырулар безнең социаль шелтәрләрдә. Язылып қой, һәм күзәтеп бар. Хәзер музыкаль каймак хит парадының башына әйләнеп кайтабыз. Ягъни барлык катнашучыларны искә алабыз. Тукта вакыт тукта, бер генә минутка, бер генә секундка, тукта, тукта, тукта. Син кирәк һәр сәгать, син кирәк һәр минут, син кирәк һәр вакыт җаныма. Син кирәк һәр мизгел, син кирәк шуны бел, мин синсез бер ялгыз җан гына. Якларга калдырма, сагышта яндырма, кайда син güzelim, көтә сине йөрәгем. Maksimini alır gider, gözlerimde yaşlar gider. Bu savaşka түзә алмыйм, салкын кышка ялгыз атлыйм. Уйнаймын су гитара кыллары, ә мин укыйм хатның юлларын. Ничек онытырга сине, ничек синдә уйларым. Дисин, дисин йөрәк, дибә, дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Дисин, дисин йөрәк, дисин, дисин йөрәк, дибә, дибә йөрәк, яшәр өчен җирдә. Дисин, дисин йөрәк. Минәсемдер атымнар, алдакта зур юллар. Минәсемдер атымнар, адымнар. Мин бүген бик бәхетле, мин бик бәхетле. Алдакта уңышлар, уңышлар. Буран дулый, буран тынмый, бураны шундый көчле. Аппак буран эшләреннән килеп чыгарсын төсле. Шулай гына чынлап кына, шулай гына янда калгана. Сөю утына яндыргына, яндыргына, яндыргына. Музыкаль каймак хит парадының бу атна лидерларында игълан итәбез. Алар җырлы гаилә, Алсу һәм Азат Фазлыевлар. Апрель айында Азат бизнеслары буенча регионнарга чыгып китәргә җыена, ә Алсу балалар белән өйдә була икән. Эшләре уңсын дигән теләктә калып, җиңүчеләребезне котлыйбыз һәм клипларын карыйбыз. Өебездән әни кояш, илаһи бер затлы нур. Ялауларың, гөрләүләрең, мәхәббәттән торган җыр. Көтеп алган шатлыгыбыз, абыйларына сеңел. Үзеңә тартып торасың, гел синең янда күңел. Әбисенең кызы ул, Әнисенең кызы ул. Уштыки бала, уштыки, тик бәхетле генә бу. Әтисенең кызы ул. Әнисенең кызы ул. Уштыки бала, уштыки, тик бәхетле генә бу. Аба инде бу кадерле, тәмле булсын икән. Тансыгыбыз тәтиебез, ул минем кызым икән. Өебездән әни кояш,
ilahi bir zatlı nur Yılavların, gürlevlerin Mehabetten tırgan jır Ebesinin kızı ol Enisinin kızı ul Uçtaki bala uçtaki Tik bəxtligine bu Etisinin kızı ul Enisinin kızı ul Uçtaki bala uçtaki Tik bəxtligine bu Etisinin kızı ul Enisinin kızı ol Uçtaki balam uçtaki Tik bəxtligine bu Etisinin kızı ul Enisinin kızı ul Uçtaki balam uçtaki Tik bəxtligine bu Uçtaki balam uçtaki Tik bəxtligine bu Иң шәп һәм эксклюзив яңалыкларны ишеттек. Җырлар тыңладык. Җырчыларны хит парадның баскычларына урнаштырдык. Музыкаль каймак тапшыруын йомгаклар мизгелдә килеп җитте. Сезнең белән мин Зөлфәт Зиннуров булдым. Уңышлар! Thank you.